Hayırlı gün, qadırlı millətdaşlar, tamaşaçılarımız. Yeşil Kam'ın yanında tapşırığımızın bugünkü qonağı şair, programmist, .NET-ni üstürü fondu reisi, uzaq yıllar edebi marafonunu uyuşturucularının tüp uyuşturucusu. Hem indi anı mənə mında kelüydə bizim qonağımız bulduğunda bir hikmetli seri var. Raul Tuvan anı bloger olarak da Instagram bitlerinde de ben bizim yaş tamaşaçılar bilip bara, yaş milletteşlerimiz deyip ettim indi. Mene Raul Tuvan etik sabitlar sayısı vaktinde deyip indi, mende işlip gene bilem yazıcılarının bit saban tuyları bulgan. Anda kreşkenler, mene Məxsum Xozinlar indi biz işlip gene bilemiz, biz indi şu mektep bağlar bulamızdır uçakta. Mene ondan sonra anın şu kızık mezekleri de var imi. Üzleri mene şulay saban tuyları uyuşturup bitin. Hazır bizim mene tiyatral saban tuylarımız var imi. Mene siz mene şunday başlangıç bilen çıkarsız iken yazışlar birliğine kelüğünüzde bu nindirek mene saban tuy bulaşak sizin küçüğallağı bilen edebi saban tuy. Hayırlı günler. Мен siz aytdınız yazıcılar sabantoyu deyip anda tüp indi naqmına yazıcılar bulganlar yazıcıya küreşkenler yazıcıya geri kötergen toy şın sabantoyu bulganlar. Şın sabantoyu bulganlar. Ama men siz yazıcılar sabantoyu deyip mesela edebi sabantoyu. Edebiyat bu yazıcılarını hem kitap okuşlarını birleştire hem indi eligi edebi sabantoyunda bizning yazıcılar bilen kitap okuşlar alar birge alarning kömek birdem şunday motor beyremi bolar dep planlaştırabız. Кайын келіп шықты әлеге идея, біздің енді әдеби марафон 2017 жылда башланып кетті. Кескені біз бірінші мәртебе өткердік. Анда 30-лап қана кіші қатнашты. Һәм инде бүтін заманча технологияларны, интернет технологияларын қолданып, һәм инде гомумән татар милләтенә, татар теленә мәхәббәтне яна уятып, аны тарата, шундай вирусный эффект белән. Аннары 60 кеше булды, 128 кеше булды, 300-дән артык кеше булды. Менә 14-нче марафонда январда 1300-дән артык кеше безнең финалга чыкты әдәби марафонда. 15-сендә апрель аенда үткәндә 2400-дән артык гариза килде. Yani bizden hazır vaqtda uzan yıl, andan alda yıllarına piramidada ötkərgən bolsa, ədebi marafonda finalga çıqqan kişilərin qotlauına bizim inanın başqa, Tatnatni Östürü fondunun başqa şoraları da var, bilim cevherləri, təmli marafon, avulum güzəldəgə, sələmət irtə. Biz alarını birgə də qotlaybız qaşağında. Hazır vaqtda piramida indi 2000 yarım kişini indi sıydıra almayı misal üçün, daha da zor azallar kerek. Həm naqmine ne için әлі біздің шушы milli бәйрәмне Сабантуй белән бергә бәйләмәскә дигән шундай фикер булды. Аны әлбәттә Илһам Шакиров залында зур 2000-3000 кеше залда да үткәрергә бер вариант бар иде. Әмма ләкин беренчедән ачык һавада, икенчедән без вакыт кысаларында менә китап укучылар зорланалар иде. Раил ул үтә дә китә мизгел кебек тантана 2-3 сәгатьтә без анда кешеләр белән күрешергә, аралашырга, язучылар белән фотога төшәргә кайбердә без өлгермәй дә калабыз дип. Менә инде көн дәвамында әгәр әдәби сабантуенда бүтән дөньядан килгән татарлар, әдәбият яратучы татарлар, китап укучылар үз эштә булган, рухларын ныгыткан, дусларын арттырган менә шушы бүтән марафончыларны без инде нәкъ әдәби сабантуенда җыярга уйлыйбыз. Бу безнең 15 июль көне була. Безнең быел туган телләр һәм халыклар дуслыгы елы. Ул бик күркәм, бик матур ел. Икенчедән безнең шагыйрыбыз шундай татар әдәбиятының хәзер вакытта нинди бер кирпече нык нигезе булып торган Абдулла Тукаебызның тууына 135 ел уңаеннан без нәкъ менә Арча районында үткәрергә планлаштырдык. Һәм инде Арча районыннан катнашучылар да әдәби марафоннан шактый. Менә монысы да шулай бер зур роль уйный. Һәм инде Арча хакимияте, Арча җитәкчелеге бик кунакчыл халык, Арча халкы. Гомумән әдәбиятта хәйр хаклы һәм без менә шундай бергәләшеп, аны Раил генә үткәрә торган чара түгел, анда минем артта бик күп шундай бердәм партнерлар, командалар, шундай теләктәш белдерүчеләр, ярдәмчеләр алар бергә шыттырган. Без күп кенә проектларны Мәдәният министрлыгы белән үткәрәбез, Мәгариф министрлыгы, Мәгълүматлаштыру министрлыгы белән, фондлар белән, Татар конгрессының Казан башкарма комитеты белән, әлбәттә язучылар берлеге белән әдәби марафон бик күркәм алып барыла. Татарстан китап нәшрияты саны китсәңләр бик күп. Менә шушы берлектә шул бердәмлек татар халкын күтәрә.
Һәм менә әдәби сабантуй да шундый бер зур чара булыр дип уйлыйбыз. Афәрин, һәм бу башлангычыгыз дәвамлы булсын. Менә әдәби марафоннарыбыз даими ничә еллар буе һаман менә күпме халыкны туплады бит инде. Кыскача программасында әйтеп китәсе килә, әдәби сабантуй ничегрә үтәчәк. Әгәр дә милли сабантуенда ул төп көрәш булса, әдәби сабантуенда ул әдәби көрәш булачак. Менә Татарстан Язучылар берлеге белән без инде нәкъ менә әдәби көрәшнең форматын билгеләдек. Аның күпмедер форматы булачак онлайн форматта, әдәби марафон форматында, интернетта. Без инде әдәби көрәшчеләрне интернет аша билгеләячәкбез. Аның таләпләрен урнаштырыла Инстаграмда. Һәм моны тамашачылар дип әйтгәндә безнең халык билгеләячәк. Китап укучылар халык билгеләми. Халык билгеләми. Аны бөтен аңлатып үтәм. Аны хәзер вакытта әдәби көрәш хэштегы белән әдәби сабантуй һәм шушы язучылар берлегенең Татнастыр фондының хэштеглары белән безгә интернет челтәрендә катнашырга теләк белдергән әдәби көрәштә көрәшергә теләк белдергән кешеләр үзләренең гаризаларын калдырачаклар. Алар инде шигырь укып күрсәтергә тиеш булалар, видео форматта матур итеп һәм әйтелеше, интонациясы, ничек һәм үзен тотышы буенча без 24 яисә 48 кешене сайлап алачакбыз. Кешеләрнең катнашучыларның күплегенә карап, һәм инде безнең шушы әдәби сабантуенда әлеге көрәшчеләре, без әдәби көрәшчеләребез чыгачак һәм икешәрләп шундый көрәшкән кебек шундый хөкемдарларыбыз, язучылар, мөхтәрәм язучыларыбыз булачак һәм әлеге мөхтәрәм язучыларыбыз билгеләячәк кайсы көрәшче ныграк әдәбиятта үзен күрсәтә алды. Һәм инде әгәр дә тигезрәк булса көч, аларга инде әдәбият өлкәсеннән сорау биреләчәк. Кем беренче төгәл итеп җавап бирә, шул әлеге көрәштә җиңүче булачак. Шул рәвештә олимпия системасы буенча чыгып барачаклар. Аны тагын көрәш булачак. Шул рәвештә ахырда 3 кеше калачак. Алар өчен инде махсус көрәш оештырылачак әдәбият буенча беренче, икенче, өченче урыннарга. Инде баш батырга хәтле баш батырга кадәр билгеләячәкбез. Менә шундый булачак. Искиткеч гүзәл чара булачак. Моның инде рәсми партнеры Татмедиа агентлыгы безне һәрвакытта ярдәм итеп тора. Онлайн туры эфир булачак әдәби сабантуенда. Кемнәр чит илләрдән, безнең Австралиядән, Бельгиядән, Төркиядән, башка илләрдән кемнәр килә алмый, кызганычка каршы алар инде туры эфирдә күреп тора алачаклар. Әлегә тантана баруын. Чынбарлыкта менә шундый беренчесен, менә үзем дә дулкынланам, беренчесен шундый чара үткәрәбез. Рәхмәт язучылар берлегенә, рәхмәт бөтен кемнәр безнең белән бергә ярдәм итә, тәшвик итә. Һәм инде иң зур рәхмәт әлбәттә китап укучыларга һәм китап укуны интернет челтәрендә, гомумән гаиләләрендә, туганнары, дуслары арасында популярлаштыру өлкәсендә шул барган һәм туган телен яраткан кешеләргә барыгызга зур рәхмәт. Алла бирсә, Раил туган һәммәсе дә әйбәт булыр. Безнең җегетләр, татар егетләре башлаган эшне урыны җиренә җиткереп, башкарып чыга торган җегетләр. Инде мин үзебезнең Татарстан Язучылар берлегенең менә YouTube каналын караучылар, сез дә бу чаралар белән әлбәттә танышып барырсыз дип уйлыйм. Бергә булыйк. Рәхмәт. Тапшыруыбыз кунагы Татарстан китап нәшриятының матур әдәбият редакциясе мөдире, күренекле шагыйрь Газинур Мурат. Ул үзенең редакциясендә, гомумән китап нәшриятында чыккан фәһемле, затлы китаплар белән безне таныштырып бара даими. Газинур әфәнде, менә бик затлы китап күренеп тора. Менә күптән түгел генә әле бөек дип әйтик, безнең нәшриятның табасыннан шулай ук бик кызыклы китап килеп төште. Ул да булса безнең мәктәп дәресләреннән бик яхшы таныш Николай Николасовның ул сайланма әсәрләре. Анда аның татарчага кемгә урыс илендә яшәү рәхәт. Иң атаклы поэмасы инде аның. Хәзер инде ул сауга балалар бакчасында яшьләрдә бик дөрес фәһемле җавап бирәләр. Урыс илендә кемгә яшәү рәхәт икәнен. Менә шул Николай Николасов безнең урыс поэзиясенең классигы, әдәбиятның классигы. Шулай ук безнең татар әдәбиятына, татар поэзиясенә шактый зур йогынты ясаган шагыйрь ул. Тугайдан башлап, Тукай Николаевка шулай ук ишкына баҗар иткән заманда. Менә китап нәшриятының шундый практикасы да бар. Чит әдәбият бу чакта менә урыс әдәбияты классикларында ана телендә тәрҗемә итеп
шығара тұрабыз. Әйтек Пушесің орадағына біздің Пушкиннің сойланма шиғырлары, пайымлары дүния көді. Андан соң Сергей Сииннің юбилейіне шулай аның сойланмалары басылып шықты. Міне, нихаят Николай Некрасовның сойланма әсәрләре дүния көді татар тілінде. Ләкин бүгін генә эшләнгән, бүгін генә керешкән эш түгел. Чөнки безнең илгәрләребез сугыштан соң 50-60 елларда безнең илгәрләребез, шагыйрьләребез тәрҗемәгә шактый җитди игътибар биргәннәр. Һәм үзебезнең ана теленә тәрҗемә итү эше шактый югары кимәлдә куелган булган. Менә Пушкинны да, Есенинны да тәрҗемә иткәннәр бит. Чөнки ул китапларның төп нигезендә шулай да теге менә элекеге безнең кыйммәтле классикларның хезмәтләре ята. Әлбәттә, бер вакытта бүгенге көндә иҗат итүче әле яшь шагыйрьләр, шагыйрьләребез дә шушы җитди эшкә керешеп китте. Гомумән әхлак адам тәрҗемә итәргә тиеш. Итәргә тиеш. Менә аның үзенең баһирлары да барлыкка килде. Ул Пушкинны тәрҗемә иткәндә дә инде теге кыйммәтле теге бригада шикелле. Яшь дигәндән кемнәр менә? Бераз килә бит. Менә шул Лилан Шәйхләр, Фәнил Гыйләҗевләр, Фирүзә Җамалтдинова да без яшь дип саныйк. Рифат Салахов тәрҗемә итте, Галимҗан Илмәмов тәрҗемә итте. Анда дистәләгән автор тәрҗемә итте. Менә бу классикларны, урыс классикларын һәм әлбәттә безнең теге элекеге инде вакыт сынавын узган тәрҗемә әсәрләре белән бергә менә бүгенге аларында чагыштырып карау бик кызык булачак. Бүгенге иҗатчылар да тәрҗемә иткән әсәрләр орын алды. Bu nilede kitaplarda ayırmağına mene Nekrasov'ni ilk tercüme etken bilasizmi kimler tercüme etken ani? Ana Musa Celil de tercüme etken. Musa Celil şulay tercüme işi bilen şoktay mavukkan iken. Şunu bildik. Ondan mene kimler anda sonra bitsek bunda iyi mi? Elbette Nikolay Nekrasov'ның kitapları çıkan ilikte çıkan. Анын bir жидилеп китабы чыккан. Сугышка кадәр, сугыштан соң, сугышка чыкмаган, сугыштан соң чыккан, 47 чыккан бер китабы. Соллы китаплар чыккан аның әйме, динен Некрасовның инде менә шу нигез булып яткан. Монда кемнәр тәҗрибә иткән? Уйлап карагыз менә. Шәйх Иманов, Әхмәт Исак, Зәки Нури, Кави Нәҗми, Салих Баттал, Нури Арстанов, Шәрәф Мөдәрис, Зия Мансур. Klassik poeziya vakillari şunun bilan shug'ullanganlar. Şərəf Müdəris Shakespeare İngilizcədən onlarga aytaylik. Ул то'g'ridan to'g'ri tarjima etgan. Aytdim, mana shundan da ул tarjima ishi tege o'zimizning asarlarni o'ris tiline tarjima etugina tugul, mana o'ris tilindən də ул bizning adabiyatni boyituga ulush ko'tardi. Tilni sho'rlov, tilni boyitu, bizning ona tilida yong'oq ekan, ona tilida yozilgan ekan, she'rlar adorilgan ekan. Demak, u bizning adabiyotga da xizmat etadi deb hisoblaymiz bizani. Ham bunday yilikli ishlar kelajakda da davom etadi deb o'ylayman. İnşallah şulay bo'lsin. Amin.